Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына әлеге кытлау бәйләме юллана. Бүген үзенең гаять шатлыклы һәм истәлекле булган юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Авиасов Рушан Тагир улы каршылый. Омтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Флюра Фәгимовна кытлап иң җылы теләкләрен җиткерә. 35 ел элек карлы буранлы февраль айында үземнең гомерлек мәхәббәтем, яраткан тормыш иптәшем белән матур гаиләбезне кордык. Бүген тукталып, бер мәлгә генә уйлап карыйк. Гомереңнең яртысыннан күбесен син минем белән бергә үтеп киләсең. Шатланып искә алырлык, сагынып сөйләрлек, куанып бүген карарлык ирешкәннәребез байтак бит. Кадерлем, хәтерлисең, беренче тапкыр әти-әни булган гүзәл вәлләрне. Аннан соң беренче чәчкәбездән соң икенче кызыбыз туган вакытны да. Бик матур гүзәл чакларыбыз иде бит. Тырышлык куеп, ике кызыбызны да чын кешеләр итеп тәрбияләп, икесенә дә тиешле белем биреп, олы тормыш юлына озаттык. Тормыш башлаганда да сине төпчек ул булганга төп йортта калачагыңны белеп кияүгә чыктым. Кайнана кайнатам янәшәсендә аларның соңгы көннәренә кадәр кадер-хөрмәт күрсәтеп, соңгы юлга озатканчы бик тату яшәп килдек. Синең һәр вакыт мине аңлавың, тыңлавың, ярата белүеңдә ярдәм итте. Ә бит ярата белү дигән сүз ул көн сайын кычкырып мин сине яратам дип әйтү генә түгел, ә моны дәлилләгән гамәлләр башкаруда. Һәр ел 8 март көненең иртәсе безнең өйдә синең пешергән беленнәреңнән башлана. Ә инде минем туган көнемдә төнлә белән күрше-күләннең бакчасыннан изеп алган чәчкәләр бәйләме китереп тоттыруы гына ни тора. Кызыклар күп булды, кадерлем. Бүген мин шулар барысы өчен дә синең бәйрәмеңдә рәхмәт укыйм. Кадерлем, сине гомереңнең шундый күркәм бәйрәмең белән ихластан тәбрик итәм. Ходай биргән гомереңне сәламәтлектә, тынычлыкта, тигезлектә, иминлектә, кайгы-хәсрәтсез, балаларыңның, оныкларыңның, туганнарның рәхим шәфкатен күреп, бергә матур гомер кичерергә язсын иде. Һәр туар таң сиңа күңел тынычлыгы, бәхет, шатлык алып килсен. Гомерләрне айлар, еллар саны аны минут, сәгатьләр. Гомердән дә озын ниләр барсың, гомердән дә кыска нәрсә бар. Гомер берәү, икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кирәк яшьнәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп яшәргә дә әле, яшәргә. Яшәле, картаюны белмә, шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә миңа шулай кирәк бит. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш бирсен наз һәм яктылык, балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы, борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Рушан Тагирович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Тормыш иптәшегез сайлаган матур җырны да кабул итегез. Яшьлегендә сине күргәч тартылды сиңа күңел. Бер күрүдә әсир иттең, синсез ул яшәү түгел. Үтме еллар үтсәләр дә үзгәрмәде хисләрем. Синең белән үтсен көнем, каршы алыйк кичләрен. Әлбәт сине сайлаганмын, юлдаш итеп гомергә. Синең белән мин бәхетле, безнең йөрәк гөл бергә. Әлбәт сине сайлаганмын, юлдаш итеп гомергә. Синең белән мин бәхетле, безнең йөрәк гөл бергә. Куллар кулда булса гына, бергә тибә йөрәкләр. Суынмасын бердә хисләр, тик сау булсын теләкләр.
Әлбәстине сайлаганмын юлдаш итеп гомергә Синең белән мин бәхетле безнең йөрәк гөл бергә Әлбәстине сайлаганмын юлдаш итеп гомергә Синең белән мин бәхетле безнең йөрәк гөл бергә Әлбәстине сайлаганмын юлдаш итеп гомергә Синең белән мин бәхетле безнең йөрәк гөл бергә Әлбәстине сайлаганмын юлдаш итеп гомергә Синең белән мин бәхетле безнең йөрәк гөл бергә Синең белән мин бәхетле безнең йөрәк гөл бергә Безнең йөрәк гөл бергә Сез әле дә экраннар алдында утырасыздыр дип өметләнәбез, Рушан Тагирович. Чөнки бу юлы яр Чаллыдан өлкән кызыгыз Лилия, киявегез Дмитрий, оныкларыгыз София, Дарина һәм Данил. Казаннан кызыгыз Галия, киявегез Әнвәр, оныкларыгыз Эмилия белән тәбрикләргә ашыгалар. Бүген иртә белән күңелләр туган якка, туган йортка талпына. Чөнки анда кадерле фәрештәбез, ышанычлы кешебез, яраткан әткәебез, сөекле бабакаебыз үз бәйрәмен каршылый. Әткәйгә 60 диләр дә уйлар чак кына чуала. Ышанып та булмый бу саннарыңа. Әткәй турында сөйләп китсәң таң калырлык кеше дип әйтер идек башлап. Балта остасы да, сварщик та, җирне яратып эшләүче бакчачы да, тәмле итеп щи пешерә белә торган пешекче дә, машиналар ремонтлауда оста механик та өстәвенә. Төрле якны булдырган әткәебездән еш кына дуслары да киңәшләр сорап киләләр. Әткәй олы күңелле булу сәбәпле берәүне дә кире кайтарып җибәрми. Без балалары бәләкәй чакта әткәебез ерак Себердә эшләп йөрде. Аның вакытысы бетеп, өйгә кайтыр көннәрен без бик сагынып, зарыгып көтә идек. Вакытларны санап, тәрәзәдән карап, хәтта урман башында машина утлары күренсә, киенеп капка төбенә чыгып баса идек. Хәзер инде әтиебез безне һәрчак шулай көтә. Туган якларга юл тотсак, ул сез кайда дип минут сайын шалтыратып тора. Кайтып җиткәч, олы шатлык белән зур капкаларны ачып җибәрә дә, йортка балакайларым уссыннар дип матур хисләр татый. Әйтерсең, безне ул капка төбендә көтеп утырганда. Без кайтуга мунча хәзер әниебезнең тәмле ризыклары белән табын сыгыла. Аллаһы Тәгалә безне шушы бәхеттән озаграк айырмасын иде. Аныклары да бабаларын бик яраталар. Араларыбыз ерак булып, видео элемтә аша сөйләшкәндә дә, бабакай, а где киса дисәләр, йорттан кыргый, хәтта тоттырмаган песине дә алып кертеп күрсәтә ул. Әти, олыларны олылап, кешеләрне кеше итеп аралашуың, туган җанлы булып яшәвең безнең өчен үрнәк. Синең ачык йөзең, ягымлы сүзең, төпле киңәшләрең безгә һәр вакыт яшәү көче өсти. Безне, ике кызыгызны әни белән бергәләп, кадерләп үстердегез. Тормышта үз юлыбызны табарга булыштыгыз. Безгә биргән яхшы тәрбиягезгә, гадел хезмәт белән яшәргә өйрәткәнегезгә зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә хәләл кешен, зур тырышлык белән төзегән өебездә сау-сәламәт булып, без балаларыгызның ихтирамын тоеп яшәргә насыйп булсын. Шатлык кайгыларны уртак итеп, җан тынычлыгында изге дугаларыгыз, киңәшләрегез белән безгә терәк булып, парлы тормышта бәхетле гомер кичерергә язсын. Туры синең әйткән сүзләрең, шатлык сөенечтән генә торсын сине тәсе гомер юлларың.
Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшадың. Безнең өчен улы бәхет бит ул сәламәт һәм имин яшәвең. Әй син картлык, бераз сабыр итче. Сәламәтлек телик әтигә. Тигезлектә сәламәтлек белән шатланышып яшик бер-бергә. Рәхмәт әти сиңа барысы өчен. Яхшылыгың кайтсын үзеңә. Күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Рушан Тагирович, юбилеегыз мүбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Өйе безнең үзәге зинәти, гаилә безнең йөрәге зинәти, бары безнең терәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте.